Хәерле, тыныч көннәр сезгә. Татарча онлайн мәктәптә әдәбият дәресләрен башлыйбыз. Бүгенге дәресебезнең темасы әдәби әсәр, эчтәлек һәм форма. Әсәрне кызыксынып укыганда, эчтәлеге һәм формасы турында уйламыйча, бер бөтен итеп хисләр аша кабул итәбез. Ошады яки ошамады дип кенә бәялибез. Ни өчен алай бәяләдек? Әсәр нәрсә турында? Безгә нинди үрнәк бирә дигән сорауларга җаваплар эзли башласак, фикерләрне исбатлау, дәлилләр өчен терминнарны белү кирәк. Әдәби әсәрне анализ ясарга уңайлы булсын өчен шартлы рәвештә эчтәлек һәм формага аерып куябыз. Аларны тагын да таркатып, нинди катламнардан торганын күрәбез. Әдәби әсәр язучының тормыш яшәеш хакындагы сүзе, тирәлеккә мөнәсәбәте. Чыннан да язучы укучыга җиткерер сүзе булмаса, әдәби әсәр яза алмый. Әдәби әсәрдә эчтәлек һәм форма берлеге сакланырга тиеш. Форма нәрсәнең дә булса күзгә күренеп торган өлеше. Эчтәлек исә шул күренешләрнең нәрсәләрдән дә торуы, аларның бәйләнеше, бер бөтенлеге, эчке сыйфатлары. Әдәби әсәрнең төп 6 элементын билгеләдек. Күз алдына китерү өчен уңайлы схеманы карыйк. Термин буларак кабул ителгән сүз-төшенчәләр безгә таныш. Аларның урынын, үзара бәйләнешен хәтердә калдырырга, куллана белергә өйрәник. Тема. Әсәр нәрсә турында дигән сорауга җавап бирә. Проблема. Әсәрдә күтәрелгән мәсьәлә, куелган әһәмиятле сорау. Идея. Язучы нәрсә әйтергә тели? Ул әйтергә теләгән төп фикер. Әсәрнең формасына сюжет һәм композиция төшенчәләре карый. Сюжет. Әсәрдә тасвирланган вакыйгаларның, уй-фикернең, хис-кичерешләрнең хәрәкәте, кеше характерының, мөнәсәбәтләренең үзгәрүе. Бу үзгәрү конфликт белән бәйле. Композиция. Әсәрнең төзелеше, вакыйгалар, күренешләрнең урнашу тәртибе. Архитектор бинаның планын сызган кебек, язучы да әсәрнең планын алдан укырып куя. Әсәр ничә бүлектән торырга тиеш? Вакыйгаларны кайсы урыннан башлап, нинди тәртиптә хикәяләргә, геройларны нинди тәртиптә урнаштырырга? Эчтәлек һәм форманы шартлы рәвештә анализ ясарга уңай булсын өчен аерабыз. Бу әсәргә ике яклап та карау дигән сүз. Ике якны да берләштереп торучы әһәмиятле чара бар. Ул конфликт. Конфликт ул каршылыклы мөнәсәбәт. Конфликт кешеләр, кеше һәм тирәлек, кешенең үз эчендә дә булырга мөмкин. Анализ ясауны да конфликтны һәм аның сәбәпләрен ачыклаудан башлау уңайлы. Конфликт тудырган сәбәпне табу, ул төп проблеманы әйтү дигән сүз. Конфликтның шешелеше дөрес бәяләү, идеяны дөрес аңларга, тулы бәяләргә ярдәм итә. Кадерле укучылар, без бүген катлаулы терминнарны гади генә аңлатмалар белән аңлаттык. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Хәерле күрешүләр насыйп булсын. Сау булыгыз.